Тапшыруның беренче кайнар котлау сәләмен Иске Кулатка районы Карамалы авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 60 яшьлек матур юбилеен Забирова Гөлширә Сабир кызы каршылый. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны ихластан тормыш иптәше Рифат Абдуллович, Тольятти шәһәреннән балалары, улы Рамил, кызлары Галия, Гелия, оныклары Эльнар һәм Азат котлыйлар. Ярларны үзебез сайлыйбыз дип, хаклы килеш бар адәм баласы да ялгыша. Меңнәрне сайласаң да, үзеңнеке дигәнне югарыдан Тәңребез ирештерә. Менә инде 41 ел элек безгә дә күкләрдә никах укылган булган. Хатыным минем күпләргә үрнәккә куярлык. Гомердә тавыш күтәреп мөрәҗәгать итми ул. Киресенчә, гел ирне ир итеп санап, балаларына ягымлы әни була белде. Барысы өчен бүген туган көнендә рәхмәт әйтәсем килә. И хатыным, бик күпләрне түздең дә, түзәсең дә. Яратамын сине көчле, син моны беләсең дә. Белсәң дә ул артык булмас сөюемне сөйләргә. Гафу ит рәнҗеткән булсам яратканым диергә. Матур иткән гомерем өчен, гүзәл балалар өчен, сиңа олы рәхмәт укыйм, бирсен бер Аллам көчен. Бәхетләрең арта барсын, шатлыкларың күп булсын. Бүген юбилей көнендә күңелең рәхәткә тулсын. Газиз әниебез, без әтиебезнең сүзләрен дәвам итеп, сиңа шулай ук йокысыз төннәрең, борчуда үткәргән көннәрең өчен гафу үтенеп, рәхмәт әйтәсебез килә. Алда сине артык борчымаска тырышырбыз. Газиз әнкәй, сөрт күзеңнән яшьне, сиңа елмаюлар килешә. Карашыңда әйтерсең кояшның бар җылы нурлары күрешә. Кулың белән назлап сыйпап алып, таратасың булган сагышны. Я бер Аллам, әниебезгә бирче озын гомер, кырыш саулыкны. Әниләр дә бәлки төрле була, ә безнеке иң гүзәле, иң сабыр, иң акыллы әни, иң ягымлы һәм иң түземле. Кайткан сайын әни яннарыңнан китергә бик авыр балага. Китсәк тә без күңелләребез белән тара алмыйбыз әни далага. Сагынышып кабат сезнең янга, озак тормый кайтып җитәбез. Сез дә безнең сыман сагынганны, газизларым, бик нык беләбез. Котлы булсын якты юбилеең, исәнлегең булсын кырыштай. Син бит әни иң ягымлы кеше, нәк назлы һәм җылы кояштай. Кадерле Гөлширә Сабировна, алдагы җыр сезнең бәйрәм иртәгезне матурлар дип өметләнәбез. Бәхетле булыгыз. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын, шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарын, кайтыр юллары гына көсен, туган йортыма илткән, әти-әнигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Капкалар кала ябылып, капка төпләре ширәм, киткәндә ярты күңелне шунда калдырып киләм. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, гөлләргә күмелеп әни, тәрәз каршында көткән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып
Шуңа кызыгып, эй китеп барганнарым, кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илеткән, әтиянигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барын, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барын, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын.